Безнең китапханәдә сигнатура кызыклы кешеләр белән очрашу дип аталган яңа проект эшли башлады. Әлеге проект кысаларында без төрле өлкәләрдә эшләүче яшь алабугалар белән якынрак танышырбыз һәм аларның уңыш серләрен ачыкларга тырышырбыз. Бездә инде кунакта танылган фотограф Юлия Корнилова һәм Олышүрнәк авылы башлыгы җирлеге башлыгы Николай Мельников кунакта булдылар. Әлеге ике очрашу рус телендә булса, бүген без татар телендә сөйләшәчәкбез. Әлеге проектның җитәкчесе безнең Алабуга үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Юлия Владимировна Нәҗипова. Хәзер сезне озакка сузмый үзебезнең кунакны сәхнә түренә чакырабыз. Ул танылып килүче яшь блогер, фотограф, видеограф, бер сүз белән әйткәндә активист Алмаз Мәгәлиев. Сәлам Алмаз, ничек кәефләр? Сине китапханәдә күрүебезгә без бик шат. Хәйрле көннәр гүзәл, хәйрле көннәр хөрмәтле тамашачылар, дуслар, кунаклар. Кәефләр әлбәттә Аллага шөкер бик яхшы, монда килгәч тагын да югары күтәрелде. Алмаз, әйтәләр, бала чактан башлыйк, син үзең кайсы яклардан буласың? Мин үзем Октаныш якларыннан, Октаныш, ләкин тормыш җилләре мине күп шәһәрләрдә, күп чит илдә яшәргә итерде. Мин булдым, иң баштан Алабугадан башлап киттем, үзебезнең Алабуга. Аннары Октаныш, Түбән Кама, Чиста, Әлмәт, Казан, Кукмара да булдым. Төшердем әлбәттә менә Алла бирсә, быел планда үзебезнең күрше шәһәрбез Менделеевск, аннары Бөгелмә, Баулы һәм башка районнарга барылу күзәтелә. Алла бирсә инде шул режим менә шунда куела да, дөресен карыйсың инде. Һәм әлбәттә анда операторский движение кирәк. Мәсәлән, төшергәндә менә вак адымнар менә шул дип бирә кирәк. Көлеп калучылар буламы син? Бар. Як булга әле көлеп калды. Чөнки аны тәгән итеп булмый инде. Төрлечә менә шундый әкрен вак адымнар белән йөрергә кирәк. Чөнки стабильлек булганда гына аны мотор итеп әйбәт рәсем чыгарга була. Синең китап укырга вакыт каламы һәм синең яраткан китабың нинди? Китап укырга вакыт кала, әмма көн сайын укып булмаса да укыштырам, әйтеп китәргә кирәк, мин үзем дә китап яза башладым. Менә шул Төркиядә яшәү турында язып кына бетәргә вакыт җитми. Китап укыйм, ничек дип әйтим, популяр жанрны бик укымыйм инде, мин укыйм үзенчәлекләрәк дип әйтим. Күбесенчә психология белән бәйле. Менә мин дөресен әйткәндә 14 еллап инде шул психология турында укыйм, үз өстендә эшлим, үземне тагын да яңа ачышларга тәрәм. Шуң белән дәвам итәм инде. Мәктәптә укганда мин яраткан китап, дөресен әйткәндә кызыгышымны укыдым, Капиталны укыган мин беренче томны. Бик кызыклы. Рәхмәт, бик зур җавабың өчен, Алмаз. Безнең очрашуыбыз акрынлап кына ахырына якынлаша.